что күпме кеше сатылган. Билет.ру сайтына кирип, сиз ала аласыз билетларны һәм бүген кичке сагат 7-дә Сарасадык исемле концертлар залына рәхим итә аласыз. Бу елгы концерт ничегрәк уза? Тамашачы канәгатьме? Тамашачы әле булай негативныйлар ишеткәнем юк, Аллага шөкер бүгенгә тиклем. Но особенно чалны тамашачысы ул инде бигрәк тә ягымлы, кунакчыл, бик җылы кабул итәләр. Миңа белмим, миңа кеше тамашачы ошый. Концертым белән мин һәрвакыт минем бар теге. Юк, урысча әйткәндә недовольстволар мин всегда бар, потому что мин беркайчан да үземә шаганым юк. Үзеңнең күзлектән. Үземнең күзлектән. Тыңлаучылар нәрсә дип язалар? Тыңлаучылар о да ойн, о да о. Яратабыз. Үзем еш кына тәнкыйтьли, шулай. Мин вообще самокритичный. Бу бик яхшы, чөнки үсәргә генә түгел, мен иҗаттагы ярдәм итә бит инде ул. Әгәр дә үз-үзеңне мактый башласаң, димәк, нәрсәнедер үзгәртергә вакыт җиткән дигән сүз. Бәлки, хәзер күп кенә артистлар яңа трендларын ачып җибәрделәр, башлап җибәрделәр. Әйбит, TikTok'та, Reels'ларда видеолар төшерәләр. Ни өчен әлегә Энверанда юк? Мин бит инде Хәтта бит сезнең сымым белгечегез дә бар түгелме син төркемегездә? Сезне социаль челтәрләргә яктыртып баручылар. Андыйлар бар, минем менә сеңлем Дианым шулай әйтә. Но мин бит инде союзлар вакытында тәрбияләнгән. Мин просто яшь күренәм, а так-то мин ней. Эстрадага чыккан елларым. Борынгыда калган. Яшьләрчә TikTok, мин даже төшерергә, гомумән менә төшергәндә кирәк бит әзрәк анда актерскийны кыланырга кирәк рисмонысы. Мин даже укыганда, мин актерское мастерствода, мин этюдларда шиялмидер, мин уялайм, мин нинди бар, шундый бар. Сәхнәдә дә шулай төшерә. Эфирдан тышта сөйләшеп алдык. Әнвәр Нургалиев әле сәхнәгә чыккан вакытында беренче адымнарын ясаганда гына, бу инде бик күп еллар элек булган хәл, күңелгә килгән булган икән. 2000-ләрдә. 2000 еллар башы була инде бу. Һәм 2002 елда төшерелгән видеода урнаштырылган Instagramга. Анда бар, эзләп табырга була. Аккаунтта баранда әйдәгез дуслар, җырлыйк әле бергә 2002 елны искә төшереп дип язган. Карарга тәкъдим итәм. Әнвәр Нургалиевның яшь чагын кемнәр күрмәгән, кемнәргә кызык, керәсез, карыйсыз, анда бар. Мин хәзер белмим, катырга әйтерме икән, йомшаграк булдырмы икән ул. Әнвәрнең шул 2002 елдагы кыяфәте хәзергесенә караганда ничектер өлкән яшьтәгәрәк кебек тоела. Бу очракта бит инде бәлки бу мактау сүзе буларак та яңгырый. Мактау сүзе бу. Тукта, үпкә сүзе түгелме? Юк, миңа әлбиттә мактау сүзе, миңа ошый сүз дә юк. Чөнки сәхнә үзеңне формада тотар өчен шундый нәрсә табыла әле? Стимул бирә. Сәхнәгә чыккач, син барыбер теге, без укыганда, менә без укытучылар әйтә, буларга фейс булырга тиеш. Безне алалар йөзгә карабрак. Мин әйтмим тә, вот мин фау шундый ни дип. Аларда гомумән теге. Яңа сүз буймы? Или анда фау дисез инсанда. Фау булсын әле. Яңа тренд булыр. Да. Дуслар, тыңлыйк, җыр, музыкаль пауза. Җырның исемен әйтеп тормам мин. Әйтим микән, юкмы? Белмим. Әнвәр Нургалиев, кочаклама яратмыйча киттек. Синең җырларың бармы соң? Помимо Шам и Серега җибәргән. Есть. Менә. Юк, записаны. Синең Радий Зариповның язган җыры бар, быстро. Бир. Җибәрәйме? Нәмә так. Тогда чыкма инде, чыкма прямойно, потом җибәрсен. Минем монда 700 кеше. Я не татарка, но обожаю Анвара его песни. Спасибо. Фау. Рәдифнең яңа җыры бар. Раилның июньскарның яңа җырлары бар. Без Рәдифнең гомумән җыр язганын белмидер идек. У него вообще Рәдиф ничек булды? Мин укыганда институтта экзамен бирәбез. Специальность буенча инде. И анда, вокальный педагог буенча инде. И мин фортепиано, анда Москвадан профессор бар, димәк, мен фортепиано үлгәнмен. Примерно ниләр. Рәдиф үзе распеваться итә, мин аның артыннан барам. Рәдифне я взял как студента. Это был 2003 год. Так что... Талантлы инде, короче, ул яктан. Сез яраткан Радив Зарипов, он талантлы.
Безгә нәрәсен күпне тыңлаштырыр. Мелизматикова. Нет, я зачем? Тут разговоров нет. Шулай. Мен прямой эфирда 100 лет не был. Инстаграмда. Да. Спасибо. В этом году, наверное. Ну, самая вау песня. Пизда, я думаю. Пардон, когда Әйдә, куркма. Яңа җыр. Һәм хотели нәрсәләр бару сорыйлар иске җырларын. Әйне. Шул сагышларын, шул окназларын. Алар яңарак ул дөрес түгел. Алар булырга тиеш. Ялтырган булса да. Ха, бу Москваны алар эшләп биреп кайтса. Москваны ирек сложно будет. Икешәр по 2 дня. А по 2 концерта, вернее, Күңел. Сложновато, но нормально. Эмоции почти получили огромные. Деген. Да, давно я целый год я не был на прямом эфире. Син тоже прямой эфир, да, что? Юк. Сез напали. Күңел камерам. Привет. Пошли. Мирта, привет. 804 кеше йокламый. Уже жились. Сәлем Уфадан. Хотя Уфада бит хәр 12 тула уже. Кстати, сізде вообще туған төр яхшы күрсәтә икән, әйме? И вообще оптырадым Яхшы даже. күрсәтә дип неде, у кого тарелка только. Ну, зачем на Open City, на Open City? Тот телекомда бар. Шулай да, алар Козанга да? Интернетта бар. Ну кемдә тарелка тора? Түгел. IPTV ошо килә ул. Интернет кебек. Шабалар китә. Ага. Бездә нету. Ну, сине Аны бит- кеше ярата туган. Серьезно? А мен что? Койлар, койлар, я. Достар, devam etəбез әңгәмәбезне. Әнвәр Нургалиев белән аралашабыз. Шушы сәгать дәвамында һәм аның Инстаграмында турыдан-туры трансляция бара. Менә шушы минутларда күңеллекендә түгел, нәкъ менә Әнвәр Нургалиев хакында киреп карый аласыз, рәхим итегез. Әле бер тыңлаучыбыз яза, кичә туган көнемдә Әнвәрнең концертында булдым. Искиткеч, әле бүген дә җырлап йөрим, туган көнем удался дип яза. Шунда да күп кенә радио тыңлаучылар беләм, гомумән күп кенә тамашачылар үзләренең туган көннәрен концертта билгеләп үтәләр. Әле туган көннәре яраткан артистларның концертларына туры килсә, бу чынлап та 2-3 бәйрәм булып чыга. Туган көн дигәннән бүген туган көн икән бит. Бүген туган көн. Әйе. Кемнеке? Туры эфирдә котлыйк әле. Шушы кешене, шушы шәхесне. Тукта, без Тимай турында сөйләмибез хәзер. Юк, хәзер сиңа турында түгел. Аны да котлыйбыз. Аны да Ләкин бу котларбыз. очракта башка Юк, кешеләр бар. бүген минем иң кадерле, иң яраткан кешемнең кызымның Илинамның туган көне. 17 яшь. 17. Ни бар 17 генә? Не бар 17 генә, да. Ну, минем өчен это очень много, но шуңа күрә кыз бала ул әти өчен ул иң кадерлесе, иң яратканы. Тагын бер елдан соң очып та китәргә мөмкин. Ягыздан. O da, ну, үзе дә бездән бик китәсе килми, но аның теләкләре Казанга инде алар берсе. Казан да минем җибәрәсем килми, ничек булыр? Туган көннәр тематикасын дәвам итеп, Әнвәрнең дә узган туган көне белән котлап узыйк әле. Рәхмәт, чынлап та. Котлыйбыз. 48 яшен тутырган. Әйттек инде. 18 яшен тутырган, кстати, 18 тулган Әнвәр дигән җырда бар. Аны да, Радио аны Зарипов яздымы? юк, аны безнең не? Безнең исемен оныттым күрә. Элек җырлыйлар 80-ләрдә 18 тулган Әнвәр дигән җыр бар. Бу махсус сезгә багышланган. Ул вакытта ул җыр чыкканда мин шуны белки булган. Әнвәргә 18 плюс 30. Плюс 30. Әйе. Минус 30. Юк инде 18 плюс. Да. Узган туган көннәрен котлап узабыз. Рәхмәт. Нәрсә теләр артистларга гадәттәгечә? Иҗат уңышлар телиләр гадәттә. Һәм күңел тынычлыгы. Әйе. Һәм сәламәтлек. Бу очракта Ну, күңел радиосына килгәч, күңел тынычлыгы була инде. күңел тынычлыгы телиләр. Кстати, мин үткән елны Чаллыда концертта булды туган көн. Аха. Да, туры килде. Ә быел Казанда. Быел Казанда. Быел әз генә иншаллага туры килмәгән. Ул туган көнендә дип әйтегәндә кичендә Әйе. җырлау, концерт кую ничегрәк ул? Бәйрәм итәсе килмиме гаилә белән, дуслар белән? Әллә инде бу очракта ничектер тамашачы алдына чыгасы килү теләге бармы? Ну, томашачы ул үзе миңа икенче бер гаилә дим икән, нәрсә дим икән, ул үзе бары минем кунаклар бит инде Бу бар. зурлап бәйрәм итү кебек килеп. Әйе. Ну, анда уже атмосфера икенче. Шуңа күрә, ну, миңа ошый. 17-18 дип сөйләштек, мине бүлдерде мине синеме. 17-18 дип сөйләштек, менә интернетта шундый мәгълүмат бар. Әнвәр Нургалиев дип төрле эзләү системаларында ай сайын якынча 17 мең кеше эзли икән. Якынча 17 мең кеше Әнвәр Нургалиев дип эзли. Һәм монда иң мөһиме шул,
татар шрифтлары белән язалар. Дип. Анвар дип түгел, Әнвәр Нургалиев дип. Шаккаткыч. Это... Узур күрсәткеч. 17 бу бик. Бу татарча дейме? Татарча сөйләр, Әнвәр Нургалиев дип. Анвар Нургалиев дип зиләр бикән. Монысы без хәтта карап та тормадык. Карамадык, эзләмәдек, ләкин шушны беләм. Ну, минем үземнең дөрес исемте Әнвәр. Әблән. Ләкин күп кешеләр барыбер ул татар шрифтлары юк дип әйтергә кирәк, әйме? Шулай. Әнвәр Нургалиев бүген бездә кунакта. Вакыт иртәнге 9:29 минут. Безнең радио тыңлаучыларыбыз сорауларын юллый алалар. WhatsApp номерыбызга 8900 саннары буенча һәм без сезнең исегезгә төшереп узыйк әле. Әнвәр юкка гына бүген бездә эфирда түгел. Без аны ничектер менә койрыгыннан эләктереп алдык, әйме? Чаллыда кичектә тур бара, концертлар туры һәм бүген соңгы көн. Әлеге концертка эләгү мөмкинлеге бар, әлегә bileton.ru сайтында билетлар сатылда. Инде әңгәмәне дәвам итәрбез, реклама чыгарылышыннан соң, әле тагын бер җыр тыңларга өлгерербез, шулай ук Әнвәрнең чираттагы хитын ишетербез. Ишетмисеңме тыңлый әле. Безне тыңлаучыларыбыз ишетәләрдер дип уйлыйбыз инде, әйме? Ә җыр бик популяр, тыңларбыз. Все время о дочери, о прасыне дигәннәр. А сын уже взрослый. Сын взрослый. Иртәгәдән уразалар китә. Да. Тоже завтрашний день плохо продан у них. Да? Ну, один день только. Нет, у меня кичә меня кичәйттеләр, оставалось где-то билетов там 30-20. Но кешеләр в последнее время вообще на многих арестов да, сдают пачками. Уже Тула залларыныкын киридән сдают. Потому что, ну, да. Властный истә тотып. Екатеринбург. Осенью. Здравствуйте. Базада. Для базы дигәнбез. А, бу айда бит ул? Значит, уже февраль почему? Милиус, привет. А минем что, Раильның тога бер җыры бар. Я могу сейчас перекинуть. Син эфирдан чыгачаксың. Если хочешь, давай. Слушай, у меня 936 кеше. Юлалар инде. Кире можно теге не выходить, просто смахни, да. Потом перезагрузится, пусть подождут. Да. 2 секунд хәзер мен бер яңа җырын айран. Олег Максименко к нам присоединился. Салям. Хәзер мен киләм яңа җырын җибәрәм да. Да, анысын да можно было, да. И яшик был. Уже 640 человек осталось. Аны тавышлар мы? Хәерле иртә милләт. Ватандашлар. Татарстандашлар. Шулайдыр Исулан. Тюли нас будет лаверса. Минус не скачивай. Ай, просто я общий отправил что-то. Ознакай, Конер Салем, ознакай. Легенда дигәннәр даже. Кемне синеме? С Данирда выиграл, Данирда прикольно было вообще. Данир хатын машину сюрприз, кстати, прикольно. Что-то мен оңнап айтмадым да, мен корапканы алдым да, тезгенә күрмей калдым анда. Милеша, типа на фотосессию должна была идти. Следом бит экспо командан. Эксподан аэропортка выход есть. Типа экспо, да, новые фотозоны открыли. Типа фотосессию сюда была. Карим куйкына барып. Шуннан? И шунда фотографлар килергә тиеш булган, должны были Милешаны встретить. Встретил Данир, хотя Данир да йоклап калган булган. А как он успел? Успел где? Нифига себе. Или... А, она сначала на макияж поехала. Что он крылом успел где? И что нам полетели в Стамбул. Он из... Ну хорошо, туру келген рейсина. Бу җыр. Я тоже сюрприз сделал. Какой? На день рождения. Он bilmedi бит тоже. Да, тоже фотосессия әйткәни. А синең батланнар идеме алайса? Yok, но аны мен Стамбулга алып китмәдем, ул Стамбулга. Стамбул-то дешевле будет намного. Тем более Лоранда уже раз какой. Ой, Саня летает в Стамбул. Да. Бу рюяңа җыры әйме? Бу вообще его Бу нет. нидә бармы концертта, юкмы? Нет. А, есть. Кертте мен аны Казанның 3-нче концертына. Бу Руслан не приезжайте, почему дигәннәр? Зиян чуралар, сәлам. Сәлам Актанышлар, Әнвәр абый дигәннәр. Данир умничка. Да. Данир умничка. Концерт бірінші отделение шло 2,5 часа. Юбилейный ма?
Данирдыкы. Данида. Экинчиси? Икинчisi 12'de bitti. О, Ну, так как, шындай добрая обстановка болды. кіші кетмедіңі? Ну, мен өзен шығыш жасадым да, мен сразу қозғалдым мында шолдыға. Ұзалға Вертолетте қарағанда. бардыңыз? А? Вертолетте бардым. Вертолет. Тәгәрмәшле. Yok, indi вертолет. Столпы жарсыз қазір шондаймын. Ну да. Менің единственный бір не болды, тегі шалымның сабантойынан соң вертолеттан ұштып Қазанға. Devam etamiz dostlar, oralashamiz Anvar Nurg'aliyev bilan ham Qozonda bo'lgan konsert haqida yoza bizga Rizala ismli radio tomoshabinimiz. Qozondagi konsert bomba bo'ldi. Rahmat sizga. Salam bilan Rizala yoza. Rizala qabul etdik xabaringizni. Inshaalloh da yaxshi bo'ldi deb yozuvchilar. Hali yubiley konsertına to'g'ri kelgan. Tug'an kun konsertına. Tug'an kun kunini. Туған күннің күніне. Ayy. Туған күн концертына. Tug'an kun konsertına. Tug'an kun konserti. Анда қонақтар да бар еді түгілмесің, артистлар келгендер еді. Артистлар практически кімдер келді? Фазлыевлар келді, шунан кімдер келді? Мухин келді. Ришат келді. Ришат келді. Көплер келді, Ильфат Шейхов та келді, анда көплер Ракипов та келді. Кімдер келді тағы? Ну келділер. Бұл енді Коллегаларым. Коллегалар айы. Да. Кімдір текшіріге деп келген енді, кім шынлап та әнверні поддержать етірге келген болғандыр, Кімдер ей құтларға келген болғанда. Кімдір құтларға келгендір, кімдір уақытыңна теге зояға отырмас үшін, әйді концертқа барып келген деп. Һәм беренче тапкыр бәлки шунда Әнвәр Нургалиевны күргәндер. Кем белгән? Андый кеше дә булырга мөмкин. Һәм инде хәзер бер генә концертында калдырмай чакмын йөрергә исәп дип тә уйлагандыр бәлки. Әнвәр, узган елга әйләнеп карыйк 2021 елга 21 ел репертуарына ничә җыр белән баетты? Ничә җыр яңа язды? 21 ел. Ну, мен елда репертуарға стараюсь 7-8 жыр яңаны кіртірген. Но яңы жырлар алар сразу кіші оны сіңдірә, переваривай дейбіз. Шунан, ну, бары сұрайлар әлікке жырларын. Яңына қойсаң не искене yok дейлер, искелер болса қой яңы жырларын. Но больше все равно алар тяготеют неге. Хитларға Бұл ел нешегірек концертта? Яңа жырлар бар ма? Яңы жырлар бар. Көп ме? Так, бір 6-7 бұлай. Бұл әлі ғымен оригиналар бар, тек концертта ғана жырланып тұрғандар. Айе, ну неше концертта бұлай да жырларға бұла, міне бізде можем жырларға. Yok, алар әлі интернетта yok деп айтуым. Барсыда yok, айе. Көбісі yok интернетта да. Һәм көбісі енді танылған таныш жырлар. Танылған таныш жырлар. Һәм әлбәттә концерт бітәй, нинди жыр белән дөрес? Күчәклама яратмыйча. Yok. Юкмы? Нәрсә? Үзгәрешләр бар икән бу елгы концертта. Yok. Ярар сер булып калсын әле, әйме? Бәлки күреп, карап та кайтырбыз әле концертны. Бүген Чаллыда, якын тирә тагын кайларда була концертлар. Якын тирә без Кемнәрне без чакырып кала алабыз? Якын тирә безнең Нижнекамский була, Алла бирсә, Мәскәүдән соң. Мәскәүдән соң 3 көн кузганнан соң икән безнең Нижнекамск. Түбән Камада 2 көн ялгышмасам. Айе, Түбән Камада, шуннан соң яңадан Башкортстан. Мәскәүдән исән соң кайдыра кирәк булды. Иң мөһиме. Түбән Кама 23 һәм 24 бу февраль, шулай Әгерҗедә булачак, 25 көнне Ижауда 26-сы, айе. Һәм Башкортстанлылар, сез дә үзегезнең шәһәр районнарыгызда таба аласыз. Исемлек Әнвәрнең төп аккаунтында куелган. Бу елгы концертта тагын нинди шаккаттыргыч мизгелләр бар? Шаккаттыргыч? Нәрсәләр гомумән кертелде бу концертка? Ну, Серме әллә? Сер дип әйтәм, ну шаккаттыргыч димез ки, шул Әнвәр Нургалиев, минем үземнең эчке тойгыларым. Концертны Фәрит алып бара бу ел. Концертны Фәрит алып бара, бик талантлы безнең егетебез. Безнеке инде ул, үзе Балтачтан, яши Арчада. Үзе ул безнеке, Балтачныкы безнеке. Хәр Әнвәрнеке булган иде. Шул. Ну, Илдар безнең барабанчик бит инде монда. Ул барсы да анарга. Теретауыш концертта. Теретауыш обязательно. Музыкантлар. Айе. Шул иң мөһиме менә шул гадилек, урысча әйткәндә искренность. Әйе. Сораулар килә, һәм бер радио тыңлаучыбызга русча сөйләшү кызык икән. Ягъни ни өчен Әнвәр Нургалиев русча сөйләшә? Әбиләр дә тыңлый бит сезне дип яза. Бу инде 180 тапкыр бирелә торган сорау. Моңа ачыклык Ну, кертелгән. бердән бездә Башкортстанда күпче мин гомумән укыдым инде рус мәктәбендә. Бездә барыбер в основном Уфада сөйләшәләр урысчарак. Без тырышабыз инде татарчада. Шуңа күрә кушылган безнең. Минем әдәби татар теле юк. Бу минем нинди генә бытовой ничек була? Татарча.
Күн күреш. Көн күреш татар телеминде, ул үземнең. Күн күрештә куллана торган Ай. фразалар. Ну, анарга калганда, минем урыс морҗаларым да бар минем. Ничек булай инде бу? Кайда баралар? Урыслар. Бу кайда инде? Төркемдәме? Юк, минем подписчикларда, тамашачылар тамашачылар арасында урыслар да бар. Төрле милләт вәкилләре бар анда. Төрле, да. Һәм тагын бер радиотанучыбыз яза, Әнвәр Нургалиевның шуңа ошмаган хыялы бар микән? Дигән шундый сорау да килә. Баналь сорау, гади сорау, ләкин шуңа да карамасын. Шунга ошмаган гамәл миңа юктыр ул. Бар хыяллар да шуңа ошып бара димәк. Ну, минем хыял бит инде менә Татарстанның халык артисты булырган. Юк. Алмагандыр әле. Анысы да. Ну, эш бит анарда отказанга булуда түгел. Халык артисты булуда түгел, тамашачы. Мин исем турында әйтмим бит. Халыкның кабул итүендә. Әйе. Вот. Ну, миңа калса, миңа калса әле мин һаман, хотя әйтәләр, что мин үземнең җырым Шоклар шакладым. сөйләшергә була бездә. Мине әйтәләр, что мин соңдыйсың микән үзеңнең җырың кычаклама дип, но мин әле миңа калса, мин үземнең җырымны эзлим әле. Әле тагын булачак. Бу җырларны да популярлык буенча үтеп китәчәк, әле хит булачак. Мин шулай дип көтәм. Әле мин үзем җырларым белән ул канәгать түгел. 100% канәгать түгел. Әйе. Шом дигән җыр, хәзер Өр-яңа җыр. яңгырый безнең дулкыннарыбызда өр-яңа җыр, яңа җыр рубрикасында да бара ул. Тыңлыйк әле. Равил Матбаев. Әнвәр Нургалиев җырлый. Тоғыз ескішер инде. Хават 9 дигәнме? Ну, шулай турабыз телефонда. Җыр вакытында. Әле кемдер килгәне бар? Нигә? Уразулар киләме? Алар иртәгәдән башлана бит Да. концертлар. Монда сезгә киләләрме? Килерләр, наверное. То хәзер бит обычно теге интернет булгач, бөтен артистлар килеп бармый эфирга. Юк, аларның бит концертлары күчерелде, аларның эфирларда күчереләме? Аларның көннәрдә бар бит эфирга. Маригая. Аларның ноябрьдән күчтәйме? Шулай булыр. Син никә күчтү мусың ноябрьдән? Минем тегеләре булай, монысы икән. Насыл күчмәдең? Мин не помню. Я вообще не помню. Шулай, нужно делегировать. Безнең тагын Нигә исә тотарга кирәк менә? 5 минут кала үтелгәнне тыңлыйсы бар ичә. Сүтәрә сүтелгән. Voilà, реально, и бөтен оборудование сюда яңа получается. Яңа. Яңа. Пультта микрофоннар да белмәсен. Ну, четко инде бар. Теге, ну, на самом деле, сәхнә бар. Сәхнә бар хәзер. Да, артистлар гитара белән концерт куя. Син, кстати, гитарда уйный беләсең бит? Ну, Нидә? Беренче? TikTok'та. бөтенесенә миңа килде. Нә, әле апам фотографта калдырды. Ой, автографта калды. Фотограф тоже нормально. Безнең фотограф нормальный. Куябыз, да? Ну, яздырып алмаган инде, фотограф нормаль иде. Туктале кояп куйдырасың да уртада бит урын. Бунда йөрәкләрдә калдырганнар. Ансыбет, менә монда кулы ансыбет. Монсы кулы сюда не буду, да. Сюда тоже не буду. Туда тоже менә либо менә монда шәкүр куйган җиргә, либо менә монда уж ансыбет күчмәгән. Так, моның җире тоже менә монда куям. Анда бәләкәй бит. Да, Бу сеш кылмый торган рубик менә монда, можно же. тоже верно. Давайте так сделаем. Пожелание надо же, наверное, да? Ну, машин Әнвәр Нургалиев язган. Әле язма кипкән бит сезнең маркерыңыз. Иншалла. Есть такое. Биткән маркеры, старалашабыз. Да, вот так надо. Вот нажимание. Вот. Син как беләсең? Это как штриховая система. Ну, был автомобильный круг. Серьезно? Әнвәр Нургалиев, кумой радиосынан с любовью. Фу, исе. Наоборот, приятный. Син ашы не снял? Дигәннәр, яратабыз, хөрмәт итәбез дигәннәр. Янымда көтәбез. Салам. Песня про маму, пожалуйста. Песня про маму, пожалуйста. Улыбка. Женщина. Миллион да пойдет. Нургалиев Әнвәр Нургалиев бүген бездә кунакта. Бүген радиосында. Аралашабыз әйшенатта бүген шундый җанлы, рәхәт әңгәмә, ниндидер баналь сораулар биреп. Әнвәр Нургалиев
барлык радио тыңлаучыбызда белә, мәгълүм, әйбәт, кайсы як егете икәнлеген, кайда туып үскән гаиләсе хәле турында һәм башкалар. Монысы бу мәгълүмат инде абайчак. Әгәр сезгә кызык икән, эзләп табырга була, интернетта бар. Анысы безнең бер артист килгәч, нигә шундый сораулар бирмәдегез дип әйтте. Баксаң, инде ул теге елда эфирга йөри торган артист, әйме, ләкин күрәсең, андый сораулар биреп тору кирәктер. Инде артистлар үзләре дә шул сораулардан туялардыр инде. Туйдыргандыр инде. Нәрсә генә туйды? Кайсы як егете, ничә яшь, кайда туып үстең, нинди белемең бар? Ну, миңа кажется, барысы да беләдер инде. Ну, мәгълүматлар бар. Мин Башкортстан, Әлшәй. Әйтеп торган мәгънә юк, шуңа күрә без Авыл егете мин. күңел халаты турында сөйләшик әле. Күңел. Күңел халаты. Менә 48-дә күңел ничегрәк? Әйтте бит инде 18 дип. Күңел 48-дә, ну, һәрбер яшьнең үзенең бар, үзенең матурлыгы, үзенең матур яклары. Ну, единственное, бу яшьтә нык булырга кирәк. Сәламәтлек ягыннан. Сәламәтлек бердән, икенче яктан, бу кризис среднего возраста, ну, хотя 48 ул средний түгелдер инде ул, анысыдан булуы мөмкин. Аларын да уздык без. Ну, әле менә булды. Ришат, сиңа да ерак калмаган икән. Рәхмәт. Ничегрәк узып китәргә лайфхак? Лайфхак, нужно үзеңне, урысча әйткәндә, занимать. Спорт, анда берәр нәрсә белән шөгыльләнергә. Гөлләр үстерү, розалар үстерү, Дагестанга барып кайту, санаторийда ял итү, профилакториягә барып, шулаймы? Все что угодно. Главное, күңел ял итсен, күңел итәргә тиеш. Бер үзең калмаска. Бер үзең калмаска ни в коем случае. Вот. Шул очракта гына чыгып була. Да. Вообще, гүл занят булсаң, кирмисең анда. Әнвәр Нургалиев концертлардан ял иткәндә нәрсә белән шөгыльләнә? Мин өйдә домашний хлопоты дип әйтәм. Ничек була әле? Менә Эшләре белән мәшәкатьләнә. Бар сүзләр инде. Гөлләр үстерү, кар көрәү. Менә. Мин яратам. Әнвәрнең концерты бик яхшы үтте, бик яхшы булды кичә. Үз туган көнемә үземә бүләк ясадым. Бүген дә барырга исәп бар әле дип яза. 5 яшьлек улым белгәч, нигә мине алмадың үзең белән дип үпкәләде дигән радио тыңлаучыбыз. Димәк, 2 көн рәттән барырга риза булган тыңлаучылар бу дөньяда яшәгәч булгач, димәк инде барысы да әйбәт дигән сүз. Бу Аллага шөкер. Иң зур бәя. Рәхим итегез, билетлар әле сатуда бар, кичке сагат 7-дә булачак концерт. Чынлап та, менә элек Әнвәр ничектер Менделеевск шәһәрендә аерым бер концерт куя иде, бит. Якын тирә менә районнарда, алар быел исемлектә юк, шуңа күрә шушы районнар, якын тирә шәһәрләр килсеннәр әле Чаллыга. Чаллыда күрсеннәр. Барыбер. Онда калса да бик күп билетлар калмаган, я думаю. Юк, билетлар юк. Вот, 20 билет, может быть, калгандыр. Бәлки. Хәзер глянем, Әле посмотрим. гомумән калган булса әле, хәзер мин килегез дип утырам, әйбит. Булар бит шундый очраклар, киләсең, мәсәлән, билетлар юк, керү урынында теге кулдан кулга билетлар саталар. Андыйлар да була. Андый чаклар да булган. Бәхетегезне сынап карый аласыз. Әнвәр, дуэтлар турында сөйләшик әле. Менә хәзер бүгенге көндә бик популяр бу агым дип әйтик, дуэт яздыру. Теге яки бу җырчы белән. Өлкән яшьтәге җырчылар, яшьләр белән яздыралар. Яшьләр өлкәннәргә тартылалар, шулай җырны яңарту дигән шундый популяр агымда бар әле. Ретро җырларны яңарту һәм башкасы. Әнвәр Нургалиев кем белән дуэт җырларга тели? Бармы шундый гомумән? Җыр бәлки әзерләнәдер ул. Юк, минем теләгем бар, но әле пока ул кешене тапмадык. Без менә Гүзәл белән дә уйлаганык, Уразов белән яздырырга дип. Ну, әле пока җыры юк. Гомумән әле мин бага белмим кем белән яздырырга. Ул булырга тиеш шундый ихлас дуэт, шундый işte. Теге җыр өчен генә түгел, дуэт өчен дуэт түгел. Вот булырга тиеш шундый, скажем, Зәйнәп апаларның теге популяр җырлары бар, теге. Кары булса. Менә шундый, да, вот истәк алырлык. Или скажем, да, или скажем, Айдарова белән Василий Фаттахов җырлаган. Вот шундый булыр. Әйтелмәгән мәхәббәт. Да. Булай, гына миңа кызык түгел. Бу инде танылган артист булырга тиеш. Неважно. Мөһим түгел ансы да. Аның тавышы кешегә барып җитәргә тиеш, әйләндереп чыгарып, ул кешене танытырга тиеш. Эльмира Сөләйманова белән ничек дуэт? Тавышларыгыз туры киләме? Белмим әйтәлем. Эльмирага без шундый бер сорау биргән идек, әйме? Кем белән җырлар идегез дип. Бик узак уйлаганнан соң, Марат Яруллин дидеме? Юк, без Радив Зарифка барып җиттек, узак сөйләгән. Вот, кстати, аның тавышы белән, я думаю, аларда не подойдет. Ул үзе дә шулай диде, туры килергә тиеш диде. Ана мелизмалар ниләр, это да.
Бүгін біздің 3 февраль. Бүгін әйткенімше Әнвәр Нұрғалиев шалуда концерт қоя рахим итегіз деп янадан шақырып қалған тыңлаушыларыбызны. Әлбәттә билетлар сатуда қалған булса, бар мәгълүмат bileton.ru сайтында. Эксклюзив қонақ болды бізде бүгін қонақта. Бірінші тапқыр шушы елда, бірінші тапқыр шушы студиябызда, бірінші тапқыр шушы яңа микрофондарыбызға сөйләдейме? Әй, үзе инде. Біз хәзер нәкъ Әнвәр Нургалиев турында айтабыз. Яңа студияда ул беренче тапкыр әйеп. Әнвәр инде шушы рубрикабыз ахырына якынлашып килә. Тагын бер сорау. Сәхнәдәге Әнвәр һәм тормыштагы Әнвәр. Алар аерыламы юк? Гомумән аерылмый. Аерылмый. Юк. Тормышта да сәхнәдә бер кеше. Әйе. Ну, тормышта мин әзгенә кой вакыт белән кызыбрак та китәмдер. Булай сәхнә мин шул. Ниндидер маскалар юк. Маска юк. Маска аны кеше күрә. Бар артистлар кемнең наигранный постановкаларны иләр, минем вот нәрсә күңелдән килә шуны сөйлим. Ну, теге шулай. Әй. Ничек бармын шулай ярат. Әйбәт. Әнвәр Нургалиевның тагын бер өр-яңа җырын тыңларбыз хәзер. Үтелгән дип атала. Бу премьера безнең өчен. Вообще ул бүтән җирдә дә премьера. Әле ул концертта гына булды, интернет челтәрләренә бер җирдә юк. Тыңлап булмый. Булмый. Радиодан тыңларга инде мөмкин. Әнвәр, зур рәхмәт, уңышлар телибез. Чын күңелдән сәламәт булып, матур итеп яшәргәсен һәм концертлар гөрләп барсын. Амин. Рәхмәт. Барлык чикләүләр бетеп, инде 100% заллар тутырырга насыйп булсын киләчәк. Менә артистларга иң мөһим теләк шушыдыр инде бүгенге көндә, әмма актуаль теләк. Әнвәр, безнең тыңлаучыларыбыз нәрсә теләр идегез? Күңел радиосының тыңлаучыларына, сез белүчә, ул минем беренче радио, Интер Татарстанда. Кунакка килгән. Менә танылдым мин Татарстанда иң беренче. Күңел аша да, шуңа күрә мин һәрвакыт рәхмәтлемен, тазалык, саулык телим. Минем белән булсыннар, исән сау булсыннар, Алла бирсә. Шул гүл күңел тынычлыгы телим. Шатланып яшәргә насыйп булсын. Амин. Бу Әнвәр Нургалиев. Таныш тавыш 961 кеше безне тыңлый таныш тавышта. Ведущих покажите. Ведущих покажите дигәннәр. Можно я вас? Ришатны сораганнар да бәлки. Анда бит ведущих дигән сүз бар. Ведущих. Наришат. Син ничек әлисең? Ранилә менә. Алиня. Мин Алинән сораганда бер ичәсен. Наша студия монда. Я скажу, очень свежий шунды. Монда бүтән артистлар концерт куя. Әнвәрдән башка. Концерт булды 20 январь, рәхмәт. Киләс без язга дүртелегә. 590 булган. Әйе, амин дигән, рәхмәт. Радиода минем яңа җыр. Ралим Байков. Я да в армии был. Это было очень давно. Аллах Бога салям. Кузнецк, Алла бирса, будет скоро. Тазалык сиңа рәхмәт. Бу җыр кайчан чыгар икән җырны. Ну, аны күздәп чыгар. Гитарагыз прикольный, а гитаристы прикольный. Әле менә? Не в эфир. Нет, не в эфир, на видео. Можешь? Попробуем сейчас. Где установился на Крутерсон? Пусть я когда. Yok, benim bir var TikTok. Ben просто я его толком не веду. Просто ben de реальный birbirler koyam. Sen качественно çürü беребез да. Koyarsan. Başka келеді de. Танышкада келер жала бирсем. Привет, Москва. Москва скоро без sizde bulabız. 88. Да, дорогие, продаем это все. Ну, вопрос не в этом. Еще олар давайте biz sizden kechikib qolamiz, Alloh bersa. Shuni hozir biz kiramiz efirga.